Менә ул Шикәр комыннан ясалган Казан Кремле копиясе бүгенге Кама аръягы һәм Нурлат шәһәре тарихи төбәк музеенда саклана. Әмма шундый ук тагын бер макет барлыгы билгеле булды. Шикәр заводына 2 поток килеп балалар белән килеп суктык. Шуннан соң итоговой инде безнең булды совещание. Аларның инде җитәкчеләренә, яхшы тырышып эшләгән укучыларына грамоталар тапшырдык, концертлар ишеттердек. Һәм аларга инде алар безгә алып килделәр, истәлек ясап, менә шу Шикәр заводыннан Шикәрдән ясаган макет, Кремльнең макеты. Тарихка битараф булмаган тагын бер шәхес, Ачыкланды авылында яшәүче Рәфис Әхмәтвәлиев шундый ук макетны үз куллары белән авылдашы, тарихчы Алмаз Камаловта тапшырган булып чыкты. Хәзер ул аның архивында саклана. Анда күргәнем бар инде мен Замиршның китабында күтәреп алдым да кайтып гаражга куйдым. Әйтәм, бу ятмасын инде. Тарих белән кызыксынгач, ул әзрәк телевидениенең бер ягы еллар битендә торган ул. Шул менән тарихы шулай. Бу макетның тагын копияләре булганмы? Хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, Шикәр комыннан ясалган Казан Кремленә бәйле истәлекләрегез булса, сездән җаваплар көтәбез.